Bu men Botir Xoresov. Hem biz bugün eng sovuq, eng yomg'irli shaharlarning birisi Sankt-Peterburgga oshamiz. Hem albatta endi eng shibar totar qizini saylaymiz. Гомумән мин бу конкурска нигә катнашырга булдым, чөнки Санкт-Петербургта мин берничә аена, әле ярты елда юк монда яшәвемә, һәм инде татарлар белән күбрәк очрашасы килде, алар белән аралашасы. Чит шәһәргә киткәчтен телдә онытыла диләр бит инде, аралашмасаң. Шуңа иң зур максатым минем шул иде. Кызлар белән аралашырга, алар белән танышырга. Шулай ук менә монда гына килгәчтен мин белдем, түгәрәкләр бар икән, диюгә дә йөрергә була. Шуңарга мин бик шат монда катнашуыма. Düşlerimde seni gördüm bir güne. Min talıymış esin canım. Duyan kara bürülgen, bürülgen, bürülgen. Sen bitememin bir güne. Bürülgen, bürülgen. Sen bitememin bir güne. Bik sağındım bir güne. Siyen digen söz. Дорогие друзья, фанфары, самое главное, победительница, первое место, Айгуль Валеева! Первое место, мисс Санкт-Петербург, Айгуль Валеева! Поздравляем! И у нас еще одно первое место. Мисс Ленобласть Алина Нигматуллина!
Балачактан мин фотокарточка карап утырдым. Ул фотокарточкаларда Санкт-Петербург шәһәре төшерергә ине. Шул чактан минем уемда бу шәһәр инде. Минем бик зур теләгем бар иде. Санкт-Петербург шәһәренең берәр уку йортларына керергә теләгем бар иде. Минем хыялларым чынга ашты. Мин Санкт-Петербург хәрби медицина академиясына укырга кердем. Һәм быел, Алла бирсә инде, мин аны тамамлыйм һәм диплом алып табиба булачакмын. Питер дигәч тә минем күз алдыма Финский залив татарча ничек була? Ярар. Питер дигәч минем уйларыма Исаки соборы килә. Ул су тиклем матур. Надо туда смотреть, что ли? Я туда все что-то рассказываю. Сүз әйтмәслек, шул тиклем матур Исаки соборы. Әгәр дә врач булмасам, мин җырчы әлбиттә булыр идем. Хәзерге вакытта мин җыр дәресләре алам. Һәм бу хобби миңа бик охшай. Санкт-Петербург дигәч тә үзең күз алдыңа килә торган эш әйбер. Бу ничек дип атала ул? Туктагыз. Дворцовая площадь. Сарай мәйданы дөрес булса, инде тәрҗемәсе белмим. Әлбәттә бу Нива елгасы. Без хәзерге моментта аның янында басып торабыз. Һәм нәрсә микән ул тагын? Өченче әйберне әйтә алмыйм. Ярар, Исаки соборы булсын. Нинди урамга чыксаң да йөрергә була, монда бик тә матур. Һәрбер үй үзенчәлекле, архитектура үзенчәлеге белән, матурлыгы белән, кайсыдыр тарих элементлары белән дә үзенчәлекле һәм үзенә тартып тора дип әйтергә була. Кая барсаң да ошыячак кешегә. Җир шарының төрле җирләренә сибелгән бит безнең татар кызлары. Һәм алар арасында иң шибәрен, иң акыллысын, иң сәләтлесен ничек сайларга? Билгесез.